Конкурста Үзбәкстаннан гына түгел, башка илләрдән дә милләттәшләребез катнашкан иде. Эшләнмәләр үзләренең төрлелеге һәм матурлыгы белән сокландырды. Алар арасында кызыклы рәсемнәр, аппликацияләр, бәйләнгән әйберләр һәм хәтта зур торт та бар иде. Бу Татарстанның билгесе, дәүләтнең билгесе, татар халкының барлыгының билгесе. Шуның өчен бу бик зур бәйрәм. Без кая яшәмәсәк тә безнең хыялыбыз Татарстан белән, мин бөтен Үзбәкстанда яшәүче татарлар исеменнән бүгенге бәйрәм белән Татарстан халкын, Татарстанны котлыймын. Татарстан гүлдә алга барсын. Без шунарга куанып, бергә шундый бәйрәмләрне уздырырга Алла Тәгалә насыйп итсен. Беренче урынны алган Рамилә Әхмәрова конкурста 3 кызы белән катнашкан. Ул Татарстан байрагы төсләрендә башлык һәм бияләй бәйләгән. Кызлары кызыклы эшләнмәләр ясаган иде. Кызганычка каршы, өлкән кызлары бүләкләүгә килә алмаган. Әмма без конкурсның иң яшь катнашучысы булган төпчек кызы белән аралаша алдык. Мы узнали через телеграм-канал Татарского центра о том, что идет конкурс к столетию Татарской ССР и к празднованию 29 ноября Дня флага. И нам было очень интересно принять в нем участие, так как мы чтим и уважаем наши традиции, нашу культуру. Девочки изъявили желание участвовать в этом конкурсе, им было очень интересно, так как они хотят поддержать татарский центр и показать тем самым, как мы его любим. Это флаг Татарстана. У него 3 цвета. Зеленый обозначает природу, белый обозначает чистый воздух, а красный — нашу кровь. Я сделала его из цветной бумаги. Икенче урында ерак Шотландиядәге милләттәшебез җибәргән эшләнмә. Бүләкләү тантанасына ул үзе килә алмаса да, барсы да аның белән видео аша таныша алды. Пару слов о нашем конкурсе. Меня зовут Зефрида Чалмерс. Это моя дочка Анжелиса. Сами здесь. И когда я увидела публикацию о конкурсе к столетию Татарстана, я не задумалась и решила для себя принять участие в этом конкурсе. Это исходило от сердца и души. Это исторический и очень важный день для Татарстана. Мы, как семейные люди, когда отмечаем свой день рождения, праздники, сабантуи, мы стараемся накрыть стол по нашим традициям, стараемся поддерживать татарский колорит. Мой супруг очень любит нашу татарскую кухню, с удовольствием ее ест. Хочу пожелать Татарстану счастья, успехов, гордости и взаимопонимания. С праздником нас! Наша большая семья. Без пандемия тизрәк тамамланып, милләттәшләребезне берләштерүче кызыклы һәм күңелле чараларны тагын да зуррак итеп үткәрергә мөмкин булыр дип өметләнәбез. Гөлия Садыкова, Сәрвиназ Каримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы.